Хайырлы ирте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова бүгінгі шығарылышта. Бір яңа 27 жыр, яңа татар жыр бәйгесінің жеңүшілері кімнәр? Біздің махсус репортаж. Құймақ атнасы язны қаршылауға бағышланған уақиға. Республикабызның түрлі төбәкләрендә май шабу бәйрәме гірләді. Тамға премиясын кімнәр алды? Интернетте татар тіліндегі ең яхшы проектлар ашықланды. Республиканы җитәрлек күләмдә шикәр һәм ын белән тәэмин итәргә Татарстан президенты шундый бурыч куйды. Рөстәм Миңнеханов күрсәтмәсе буенча республикада 2 комиссия төзелде. Аның берсе азык-төлекне, икенчесе азык-төлек булмаган товарларның булуын контрольдә тота. Комиссияләр зур сәүдә челтәрләрендә, Татарстан шәһәрләренең кичкенә кибетләрендә дә атна сайын бәяләрне күзәтеп тора. Республика үзен кирәкле төп ашамлыклар белән тулысынча тәэмин итә. Шалыда һәм Түбән Камада канализация системалары торбаларын чистарталар. Бу эшкә иң проблемалы участокларда да кирештеләр. Шалыда эшләр автозавод районында алып барыла. Түбән Камада 2 проспект һәм 2 урамда системалар төзекләндерелә. Эшләрне башкаручылардан гаризалар кабул ителә. Подрядчыларны атна ахырына сайлап алалар. Әлеге эшләрне башкарып чыгуга республика бюджетыннан 200 миллион сум акча бүлеп бирелә. Исегезгә төшерәбез, хәзер Казанда Чистай урамындагы коллекторның тузган участогын реконструкция бара. Аны ремонтлау өчен 400 миллион сум акча бүлеп бирелгән инде. Бүген Казанда Татарстанда кыш гриппы таралудан саклану чаралары турында фикер алышалар. Ветеринария һәм Россельхознадзор идарәләренә кыш гриппы ихтималы булган барлык участокларны тиз арада эшкәртергә әзер булу бурычы куелды. Күчмә кышлар Татарстанга кайта башлады. Исегезгә төшерәбез, узган ел кыш гриппы таралуы сәбәпле Тукай районында 53 меңнән артык кош-корт юк ителде. Республика районнарында муниципаль советларның хисап сессиялары тәмамланды. Анда парламентарийлар катнашты. Парламент хәбәрләре белән сезне Ания Гыйбадуллина таныштыра. Ремонтланган мәктәпләр, поликлиникалар, авылларда яңа гаилә фермалары, сәнәгатьтә озак вакытлы зур проектлар. Менделеевта халык ышанычлары узган елга йомак ясады. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин сессияга кадәр Менделеев халкының үз өстенә алган бурычларын ахырына кадәр җиткерүләренә шәхсән үзе инанды. Узган елның сентябрендә Фәрит Мөхәммәтшин Менделеевтагы үзәк балалар поликлиникасында капиталь ремонт барышын үзе тикшергән иде. Инженерлык челтәрләреннән, түбәдән, диварлардан тыш, биредә яңа пандус төзекләндерелгән. Яшь аналар коляскада йөрү мөмкинлеген сораганнар. Тиздән яңа томографта булачак. Узган визит барышында табиблар парламентарийлардан торак төзү өчен җир алырга мөмкин булган һөнәрләр исемлеген киңәйтү өчен федераль законга төзәтмәләр кертүне сорады. 3 ай эчендә наказ үтәлгән. Моның өчен медицина хезмәткәрләре парламент рәисенә рәхмәт белдерде. За месяц-два мы следили в лентах новостей, как это все быстро Госсовет выдвинули и утвердили. В общем, большое вам спасибо. Благодарствуем вам, Фарид Хайрурович. Менделеев химиклар шәһәре биредә химия буенча район олимпиадасында катнашучылар белән аралашты. Аны Дмитрий Иванович Менделеевның 188 еллыгына багышладылар. Менделеевтагы 3нче мәктәпнең химия, физика һәм биология кабинетлары яңа уку җиһазлары белән җиһазландырылган. Якын арада химия технология лицее ачу планлаштырыла. Әлегә балалар үз осталыкларын күрсәтә. Выделение тепла, углекислого газа. Вам понравилось? Очень. Спасибо. Экспериментируйте, потому что наука – это здорово! Шәһәр һәм районнарның республика рейтингында 10-нчы урын. 6 ел элек Менделеев 20-нче урында булган. Алга киткән икътисади үсеш территориясе статусы үсешкә этәргеч биргән. Биредә 9 резидент эшли. Тагын 3 заявка яңарак хупланган. Мөмкинлекләр тагы да бар. Шулай да узган ел нәтиҗәләре буенча Менделеев билгеләнгән план индикаторларына ирешә алмады. Фәрит Мөхәммәтшин Менделеев халкы алдында куйган төп мәсьәләләр арасында фермерларга ярдәм итү, инфраструктураны үстерү, башка мәсьәләләр дә бар. Резервы здесь значительные, возможности есть. Активное участие в республиканских и федеральных программах нужно увеличивать, безусловно.
Я думаю, что менделеевцы будут в авангарде всех добрых дел, наступившего 22 года. Утырышта иң яхшы химиклар, укытучылар, агросәнәгать хезмәткәрләре рәхмәт хатлары, югары тармак бүләкләре алды. Узган атнада халыкара хатын-кызлар көне алдыннан мәрхәмәт милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе активистлары зур активлык күрсәтте. Яңа социаль ярдәм чаралары турында сөйләштеләр, су, спорт төрләре сараенда булдылар. Хатын-кызлар сәламәтлеге, актив яшәү, гомерне озайту турында сөйләштеләр. Казанның бер балалар бакчасында мәктәпкәчә белем бирү турында фикер алыштылар. Социаль сәясәт комитеты рәисе Светлана Захарова искәртеп узганча, быелдан ана капиталы күләме инфляция күләменә карап индексацияләнә. Аны торак шартларын яхшыртуга, балаларны укытуга, ананың тупланма пенсиясенә, икенче балага һәм сәламәтлекләре буенча мөмкинлекләре чикләнгән балаларга түләүгә тотырга мөмкин. Парламентарийлар ярлылыкны киметү мәсьәләләренә аерым тукталды. Татарстан ярлылыкның иң түбән дәрәҗәсе булган төбәкләр дүртлегенә керә. Мәрхәмәт милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе башлыгы Алсу Набиева җәмәгать кабул итү бүлмәләренә ешрак мөрәҗәгать итәргә чакырды. Күпләр үз хокукларын белми икән. Күп балалы гаиләләр өчен нинди чаралар күреләчәк, нинди түләмле мөмкинлекләр бар, аннары корсаклы хатыннар өчен нинди мөмкинлекләр бар, декретта утырган аналар өчен уку һәм квалификацияларын алмаштыру буенча нинди мөмкинлекләр бар, санатор курорт ялга бару буенча менә күп гаиләле балалар өчен, аннары табиблар өчен нинди программалар дәвам ителә. Менә шушы мәсьәләләргә без бүген игътибар итәбез. Спортның су төрләре сараенда мәрхәмәт милосердие депутатлары берләшмәсе әгъзалары хатын-кызлар сәламәтлеге, актив яшәү рәвеше турында җентекләп сөйләште. Спорт залларын, бассейнны карадылар, йөзү, синхронлы йөзү, суга сикерү буенча балалар өчен түгәрәкләр эшли икән. Республика Олимпия резервы мәктәбендә үсеш үзәге эшли. Анда сабыйлар әниләре белән бергә йөзәргә өйрәнә. Шуннан соң балалар югары осталык мәктәбенә күчә ала. Утырыш эшендә Россия Дәүләт Думасы депутаты Татьяна Ларионова катнашты. Парламентарийлар төрле яшьтәге хатын-кызларга физик, рухи хәлләрен яхшыртуда системалы ярдәм күрсәтергә әзер. Сәламәтлек дигәндә biz bu мәсьәләне гел контрольдә тотабыз. Аңа карата аерым телефон линиялары да уздырабыз. Хатын-кызлар белән элемтәдә торабыз. Бүгенге көндә хатын-кызларның нәрсә борчый, үзләренең сәламәтлеге һәм дә инде үзләренең матурлыгы, аларга эшкә урнашу мәсьәләләре дә бүген алдангы урын алып тора. Депутатлар Казанның 106-нчы балалар бакчасында да булды. Анда республикада мәктәпкәчә белем бирү темасына түгәрәк өстәл узды. Узган ел республикада 3220 урынга 17 балалар бакчасы төзелгән. Балалар бакчаларында урыннар белән балаларның гомуми санының 97%-тан артыгы тәэмин ителгән. Парламентарийлар мәктәпкәчә учреждениеләргә дәүләт ярдәме күрсәтү мәсьәләсенә аерым тукталды. Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе урынбасары Людмила Рыбакова кеше тәрбиячегә югары педагогик белеме булганда педагогика хезмәткәрләренең хокукый статусын бүлеп, законнардагы педагогик хезмәткәр төшенчәсен төгәлләштерергә тәкъдим итте. Яңалыклар программасын дәвам итәбез. Украина режимы тарафыннан 8 ел дәвамында изелеп яшәгән Донецк һәм Луганск халык республикалары кешеләрен яклау Донбасстагы махсус операциянең төп максаты. Россия гражданнары өчен хәзерге катлаулы вакытта берләшергә кирәк дип билгеләп үтте Татарстан Милли китапханәсе директоры Мәдинә Тимерҗанова. Безнең бүгенге бурыч барган процессларны тирәнтен аңлап берләшү. Бүген бездә сугыш юк һәм шушы алым белән безне аерырга омтылалар. Минем өчен бу ачык күренә. Моны салкын кан белән акыллы итеп аңларга һәм берләшергә кирәк. Бик күп зыян күрүчеләргә ярдәм итү өчен кулдан килгәннең барысында эшлисе иде дип белдерде Мәдинә Тимерҗанова. Тирә-юньдәге барлык кыенлыкларга каршылыклы мәгълүматларның күп булуына карамастан, гражданнар җәмгыяте буларак берләшүебез бик мөһим дип белдерде Украинадагы махсус хәрби операцияны шәрехләп Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасы рәисе Зилә Вәлиева. Нәкъ менә шушы берләшү һәм кешеләрнең башкалар турында кайгыртудагы бергәлеге миңа калса без саклап калырга тиешле нәрсәләр шулар. Безгә көн саен яшьләр, өлкәннәр, студентлар шалтыратып, нинди ярдәм күрсәтергә, нәрсәләр алып килергә кирәклеген сорый. Безнең
Безнең кешеләр чын йөрәктән кызыксына, ярдәм кулын суза. Бу безнең традицияләргә хас, без һәр вакыт булыша торган ил. Традицияләрнең яшәве Луганск һәм Донецк халык республикалары гражданнарын яклау белән без ярдәм итүдә бердәмлек күрсәтәбез дип белдерде Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасы рәисе Зилә Вәлиева. Владимир Путинга һәм ватан алдындагы бурычларын үтәүче егетләргә иҗат әһелләре дә теләктәшлек белдерде. Шуларның берсе Дагыстан Дәүләт Академия атказанган бию ансамбль җитәкчесе Джамбулат Магометов. Нәкъ менә бүген без бердәмлекне күрсәтергә тиеш. Россиянең бөеклеген күрсәтергә, тынычлык урнаштыру өчен, хирургиядә чир метастазыга китмәсен өчен вакытында дәвалаган кебек мәҗбүри чара бу. Мин инде соңга калдык дип саныйм. Без тугандаш халыклар бит, моны алданрак эшләргә иде. Америкадан марионеткалар өйрмәсе әмер биреп ята. Шын тарихы булмаган кешеләрнең камил мәдәнияте юк. Мондый җәмгыять таркала. Ә без бөек халык һәм без тугандаш халыкны мәсхәрәләүгә юл куя алмыйбыз, диде Джамбулат Магометов. НАТО илләре Украинаны корал белән тәэмин итеп тора. Иртәме соңгы сугыш башланыр иде дип белдерде Татарстан Республикасы ветераннар төбәк иҗтимагый оешмасының Республика Советы рәисе Хабир Иштираков. Аның фикеренчә, Владимир Зеленскийның атом төш коралын куллану турындагы чыгышы бернинди кысаларга да сыймый. Украинада булган хәлләр, башланган хәлләр билгеле, мине дә үзебезнең ветеран активында бик табышы. Көнбатыш илләре Украинаны корал белән тутырганнарын күрә торып, без бу мәсьәләне конечно читтән, бу мәсьәләдә читтә тора алмадык. Илнең президент тарафыннан куйган мәсьәләләрне, задачаларны төгәл үтәргә тиеш. Һава торышына тукталабыз. Мартта көннәр салкындыра. Календарда яз җитсә дә, көннәр җылытмады әле. Бүген дә синоптиклар 15 градуска кадәр салкын булыр дип вәгъдә итте. Табиблар җылы киенергә, бозлауыклы юлларда сак булырга киңәш итә. Бәйрәм табынын әзерләп кунакларның күңелләрен күрү мөмкинлеге. Бездә Казанда Абхазиядан Камчаткага кадәр күргәзмәсендә тәмле сыйлар тәкъдим итәләр. Табын киләргә барысы да бар. Озак вакытта әзерләнгән Адыгей сырлары, Кубань кыргыз җәнлекләренең ысланган, киптерелгән ите. Ерак көнчыгыш балыгы, диңгез ашамлыклары, кызыл уылдык. Абхаз тәмләткечләре теләсә кайсы ризыкны тәмлерәк итә. Мы за специями приехали, мы уже не в первый раз. У них любое, что не подаешь, все время свежее. То есть качество хорошее. Үзәк универсаль кибетнең сәүдә залында Абхазиядән Камчаткага кадәр күргәзмәсендә ашамлыкларны 13 мартка кадәр иркенләп сайлап алу мөмкинлеге бар. Салават күпере редакциясе күңелле әлифба исемле яңа китап чыгарды. Тулысынча алдагы сюжетта. Салават күпере редакциясы нәни укучыларны үзләренең яңа гына табадан төшкән журналлары белән сөендереп тора. Бу көннәрдә күңелле әлифба исемле китап дөнья күрде. Нәни дусларыбыз алфавит дөньясына сәяхәтен башлар алдыннан төрле хайваннар, бишәкләр төшкән ябыштыргыч белән танышалар. Күңелле әлифба китабының һәр битендә хәрефнең дөрес язылышы, әлеге хәрефкә нинди сүзләр башланганы сурәтләнгән. Шулай ук матур язу үрнәге дә күрсәтелгән. 2020 елның июленнән әкиятләр яза башладым. Безнең һәр саныбыз аерым бер темага багышланган һәм һәр теманы без әкият рәвешендә балаларга ачып тәкъдим итеп бирергә тырышабыз. Темаларны каян сайлыйсыз дигән сорау килеп туырга мөмкин. Бу шулай ук сер түгел. Безнең балаларга, мәктәпкәчә яшьтәге балаларга белем бирү программасы бар. Балалар бакчаларында. Менә анда инде темалар исемлеге билгеле. Ул инде әлбәттә гаилә, хайваннар, тирә-як дөнья, күк йөзе, планеталар, машиналар, транспорт, менә шундый темалар, җиләк, җимешләр, гөмбәләр һәм шуларның һәрберсен без Салават күпере журналында ачып барабыз. Ай саен безнең бер тема ачыла балаларга һәм һәр темага әкият тәкъдим итәбез. Әкиятләр безнең нигездә танып белү юнәлешендә алып барыла. Димәк, әкиятне тыңлаганда, укыганда дип әйтмим, чөнки бала әле тыңлап безнең тирә-як дөньяны исендә калдыра. Әкиятне тыңлаган вакытта бала шул вакытта инде тирә-як дөнья белән дә танышып китә. Балаларны рухи, тәртип яктан тәрбияләү максатыннан күп кенә әкиятләр дә язылган. Күңелле әлифба китабы 2 телгә тәрҗемә ителгән. Әле китапны күбрәк танытыр өчен балалар бакчасында уен формасында күңелле әлифба китабының презентациясе үткәрелде. Әлеге китап инде
bir 3-4 ай элек дөнья күрде, ул хәзерге көндә сатуда да бар, һәм балалар бакчалары да күргән белгәннәр аларны актив рәвештә эшләрендә куллана башладылар. Нәни дусларда кызыксыну хисе уятыр өчен тиздән уен формасында балалар өчен күңелле әлифба китабын тәкъдим итәчәкләр. Динә Нәҗметдинова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Бик күпләр Интернетта татар телендә алып барылатырган иң яхшы проектлар өчен Татмедиа акционерлык җәмгыятенең Тамга премиясе тапшырылды. Тулырак хәбәрчебез язмасында. Быел социаль шелтәрләрдә 1000-нән артык видеоязмалар татар телендә ясалды. Алар арасында Камал театрында Ялкын журналы да бар. Тик 20 генә эшләр сынга лаек булды. Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Татмедиа Junior махсус Тамга премиясын тапшыру тантанасын оештырды. Тамга премиясенең максаты татар телендә интернетта эшчәнлекләрен алып барган шәхесләрнең проектларны ачыклау яки тамгалау. Бүләкләү тантанасында 2021 ел дәвамында интернетта видеороликларның караулар саны, язучыларның артуы исәпкә алынган номинантларда сайланды. Тамга сыннары 3 социаль шелтәрдә уңышлы эшләгән блогерларга тапшырылачак: YouTube, Instagram һәм TikTok. Нинди юнәлешкә контент китәчәк? Анысы әлегә сер булып калсын, чөнки без бер зур проект әзерлибез, әйме. Һәм инде минемчә күпләр ул проектны ошатачак, Аллаһы буйрса дип әйтәсем килә. Әлегә нәкъ шулай татар тормышын әз генә мишәшәләштереп, шулай кызыклы итеп күрсәтергә исәплибез. Ул үзеннән-үзе татарча килеп чыга. Ул сез беләсезме ничегрәк? Менә мин сториста берәрсе булып кыланып сөйлим дә, минем подписчиклардан да килеп, язучылардан шундый хатлар килеп ирешәм. Мәсәлән, Айдар, әйдә дәвам ит, менә монысы кызык булды дип. 2021 ел дәвамында интернетта татар телендә видеоконтент әзерләүче шәхесләр, оешмалар саны шактый артты. Әлбәттә, мондый нәтиҗәләргә ирешүдә Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясенең өлеше зур. Мәсәлән, комиссия ярдәме белән тормышка ашырылган Татмедиа Junior проекты кысаларында гына 582 ролик төшерелде. Бүген гомумән менә ул активрак эшләгәннәрне безнең Татмедиа җәмгыяте аерым бер билгеләп үтәргә дигән шундый фикергә килде. Һәм бик матур очрашу булды. Һәм әле әйткәнемчә, үземдә бер никадәр алар алдында бурычлы кебек тә күрдем. Мин әйтәм, никадәр шундый матур эшләүче безнең фидакар татар җанлы милләттәшләребез бар. Аларның күңелләрен үстереп, аларга тагы да зуррак мөмкинлекләр тудырырга кирәк икән дип. Һәм һичшиксез менә ул турыда уйланып, киләчәктә менә бүгенге кебек очрашуны аны бер милли зур хулашлы фестиваль итәргә дигән шундый фикеребез бар. Димәк, YouTube, Instagram, TikTok платформасында хәзер татар телендә төрле эштәлектә, төрле аудиторияга юнәлгән татарча видеороликлар бар. Һәм аларның караучылары да көннән-көн арта. Искәндәр Гыймалдинов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда спортка игътибар арта. Шул исәптән районнарда да әлеге юнәлештә эзлекле эш алып барыла. Буа районының Батыр спорт комплексында спортчы Зөфәр Хакимов истәлегенә көрәш ярышлары узган. Буадан Алсу Сәмигуллина сюжеты. Төрле районнардан килгән яшь спортчылар үзләрен бүгенге ярышта күрсәтергә һәм төп призны яуларга өметләнә. Алар арасында Илгиз Гыйләҗев та бар. Яшь булуына карамастан, ярышларда шактый җиңүләре бар аның. Бу юлы да сынатмады көрәшче егет. Турнирда көрәш буенча көрәштем, яхшы результатлар күрсәттем. Традицион ярышларга күрше районнардан һәм төбәкләрдән дә килүчеләр бар иде. Барлыгы 90-га якын катнашучы. Шуларның 12-се Апас районы көрәшчеләре. Я хожу на борьбу уже 4 года. Милли көрәш белән 4-нче ел шөгыльләнәм. 1-нче сыйныфтан берде. Миңа ошый. Залда утыручыларга да, ярышка килүче яшь көрәшчеләргә дә Зөфәр Хакимов исеме таныш. Ул үзенең бөтен тормышын спортка багышлый. Күп кенә тәрбиячеләре Буаданың республика ярышларында яклый. Чемпион һәм призер исемнәренә лаек була. Һәркем аны яхшы яктан гына искә ала. Һәр вакытта да ул судья булды, сабан туенда аны чакыра иделәр. Ул гадел хикмәтләре. Бер нәрсәгә, бер генә карамыйча ул үзенең сүзен әйтә белде һәм үзенекен шулай матур гына эшен эшләде. Зөфәр Хакимов озак еллар физкультура укыта. Батыр спорт мәктәбендә тренер булып эшли. Нәкъ менә шул елларда районда спорт көрәше буенча 1-нче ярышлар уза. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.
Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры оркестры татар классик музыкасы җәүһәрләренә багышланган концерт тәкъдим итте. Җырлы тамаша Җәүдәт Фәйзи белән Таҗи Гыйззәтнең Башмагым музыкаль комедиясенең беренче тапкыр куелуына 80 ел тулы уңаеннан оештырылды. Комедия татар музыкаль театрының иң танылган сәхнә әсәрләреннән берсе. Спектакльнең төп музыкаль образы татар халык җыры Башмагым. Концертта Казан дәүләт консерваториясенең опера студиясе солистлары, Кәрим Тинчурин исемендәге театр артистлары һәм Тинчурин театры оркестры катнашты. Җәүдәт Фәйзинең моңлы һәм дәртле көйләре бер генә тамашачыны да битараф калдырмады. Рәшид Вахапов исемендәге иҗтимагый фонды милли моңны саклап татар җыры сәнгатендә яңа офыклар ачуны дәвам итә. Яңа татар җыры 2 конкурсының гала концерты Пирамида концертлар залында үтте. Чарадан безнең репортаж. Яңа татар җыры 2 конкурсының гала концерты Кытайдан килгән милләттәшебез Базарбай Бикшәнтәев һәм риваять төркеме башкаруында Томырыңны бел татар дип исемләнгән җырдан башланды. Җырның кейін Базарбай үзе иҗат иткән, сүзләрен Шәмсия Җиһангирова. Соңрак билгеле булганча, әлеге композиция иң яхшы татар җыры номинациясендә 2нче урынга лаек булды. Хәтерләсәк, бәйге башланыр алдыннан бәгырьләрне үтә, киләчәк буыннарга күчә торган җыр кирәк татарга дигән сүзләр еш яңгырады. Яңа татар җырында зәвыклы татар җырлары яңгырады. Конкурс Рөстәм Миңнехановның хуплавы һәм ярдәме белән гамәлгә кергән. Бисмилла итеп, матур итеп кабул итеп алыгыз. Һичшиксез мондай ярышлар, әлеге бәйгеләр алар дәвамлы булырга тиеш. Һәр чак шундый эзләнүдә булганда гына без матурлыкның камиллегенә ирешәчәкбез. Яңа татар җыры 2 соннан сыйфатка күчү белән үзенчәлекле. Быел бәйгегә 242 җыр килгән. Бу исә узган елгы соннан азрак. Сыйфат алга чыга дип ассызыклады Рәшид Вахапов исемендәге фонд җитәкчесе, бәйгенең оештыручысы Рифат Фәттахов. Biz bilamiz, chunki җыр сәнгатендә эзләнүләр алар шиксез була. Шуның өчен оештыручыларга сәламәтлек, иҗат дәртен телибез. Бәйрәм белән. Рәхмәт. Махсус премия лауреатлары исемлегенә барлыгы 12 җыр лаек булды. Алар арасында Нинар Шәйх сүзләренә Гөлүзә Зияддинова иҗат иткән «Яратам» дип исемләнгән вальс туды. Бу кичтә аны Айгөл Бариева башкарды. «Яратам» җырының беренче башкаручысы Айгөл Бариева. Нинар Шәйх сүзләренә иҗат ителгән тагын бер җыр иң яхшы балалар җыры номинациясендә җиңү яулады. Туган телем җырының көй авторы Риф Хатауллин. Иң яхшы татар җыры бәйгесенең җиңүчеләре Алсина Сәләхова сүзләренә Азат Халимов иҗат иткән «Әтигә» җыры һәм Илдар Юзеев сүзләренә Резван Халимов иҗат иткән «Сабырлык» җыры. Барлыгы яңа татар җырында 27 өр-яңа җыр дөнья күрде. Азия Батырханова, Дина Нәҗметдинова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Кыймак атнасы. Язны каршылауга багышланган тантаналы вакыйга. Республикабызның төрле төбәкләрендә май чабу бәйрәме гөрләде. Biz кыймак ашыйбыз, биебез, җырлыйбыз һәм тиздән тегендә карашкы яндырачак, чөнки без Масленицада. Кыймак бик тәмле. Кәрзин тулы карашкы. Нәрсә өчен кирәк икән соң ул? Чөнки белгәнебезчә, карашкы ул Масленицаның беренче гырыф-гадәте. Һәм инде моны һәрбер кеше игә алып кайтып, идә яндыра ала һәм яндырганда бөтен начар әйбер кит һәм яңа яхшы әйбер кил дигән сүзләрне әйткәч, һәрбер кешенең тормышында, шәхси тормышында барсы да яхшы була ди безгә Ирина апа. Сез шундый матур, сезнең иреннәрегез дә кып-кызыл, шундый яулыкларыгыз. Сез нинди булса да коллективме бүгенге чарада нишлисез? Сез биисезме, җырлыйсызмы? Әйе, без фолк группа Малва җырлыйбыз бүген. Хәзер сценага юнәләбез һәм җырлыйбыз.
Сезне шатландырабыз. Нишенче тапкыр катнашасыз? Бу җирдә Лебяжий озерда 2нче тапкыр быел. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар телим. Безнең настроение шәп, чөнки безнең кулда кыймак бар. Хәзер алай берсе, игә кайткач кыймак белән чәй эчәбез. Монда бөтен кеше рәхәтләнеп күңел ача, шатлана, чөнки бүген күп кеше инде кыш белән сау булаша. Бик зур рәхмәт. Тахир Хәсәнов, Динә Нишмединова, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.